Теге стем спутниктен караганда бул күрүнө теге бир неткенде. Но вообще мен ойлойм андайын кар басуу, андайын ландшафт өзгерген, потому что жыл өткен, ну тапканда аны айтам Чувашстан республикасына келген галимдер теге 50-нче жылларда, 70-нче жылларда алар анда кылпычыклар издеп, нелер издеп, алардын музейларында нендер элементлар да бар. Алар бик үкүнүчтүү алар үчүн Татарстанга элеккенге мына 1 километрда yok Татарстан жерине түшкөн метеорит эпицентры тигине делек. Карлинский деп аталат, мына Карлы елгасы, мына мында Карлы елгасы бар. Шул Карлы елгасы деп Карлы елгасы ул Чувашия боюнча дагы мына шу Карлы. Андан соң ул Карлы елгасы буаны икиге бөлө. Ул Зия елгасына тоташа барып, мына шу Карлы елгасы ул граница. Татар белән мишәр граница. Ул границада мына теге якта башлана инде мишәрләр. Карлы янда миндеге Мишерики деген авыл бар. Байбулатов элеккеге, анда инде теге гаскерлер, 40 анда солдатларга бергеннер, шул билемелерни теге якта ките хәзер. Ульян өлкәсе, Чувашстан республикасы, Самара, Саранск, Астрахань менә шул мишәр дөньясы тегендә. Менә шу Карлы эпицентр. Бу ягында менә безнең авыллар әлегә Килдураз, Наратбашлар, Нурлат авыллары, Шәшкап, алар зур Шәшкаплардан Нурлаттан күчеп килгәннәр. Анда инде монда татарлар яши. Ну, тел бераз айырыла. Инде монда мишәрләр белән яшәгәч. Менә шундый бер. Метеорит кратер 5-6 миллион ел диләр инде галимнәр. Менә шундый урыны бар бу аның. Нишләтергә мөмкин? Структурасын беренче булу. Миңа кирәксә, шул 25 метрме, 20 метр манда 15 метр казырга кирәк. Аның координатлары билгеле. Далгатта, ширатта, бөтен градусларын ниләре казырга. Шунда ничек булса бер дүбә бер монда Болгар шәһәре булган дигәнне, Болгар шәһәре булган дип әйтеп булмый, Билә шәһәре. Обязательно казырга кирәк, казучылар албара кирәк, нәрсә дәлилләр табара кирәк. Менә монда да шулай. Тавы монда инде аннарсың теге народный тропа кертингенә, бәлки шунда кемнеңдер медитирует дип ачылып китәдер ниләре. Ул бит кешенә карап кемдер анда сизәдер. Может радиационный фон бүтәндер анда. Аны да тикшерә кирәк. Бүген бит нәрсә генә юк. Бүген әллә нәрсәне табып белеп була. Шулай булгач, мин уйлыйм, бу җирлегенең тагы бер фишкасы бар. Буинский, то есть Карлинский метеоритный кратер, самый большой Российской Федерации. Мюнхенде. Тегеләр, да, я. Yok, серьезно, yok. Min bit ana bu. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.